Точно миңа дип алып килдең, име? Ие. Ә каян алдың? Магазиннан. Да ладно. Син что ли акча эшлисең? Юк. Әниең бирде? Әйе. Конечно, әниең, потому что әтиең бирсә, әниең бәр бетергән булыр иде. Син молодец, Артур бит, име? Әйе. Молодец сиңа вообще. Син что ли, син может җырлый торган җегеттер, ә? Әйе. Да ладно? Кит инде. Я даже вашу камаш пою, слушаю бесконечно. Серьезно? Әйдә, әйдә икәү җырлыйбыз. Давай бер куплет, а ну-ка, Сергей Викторович. Давай. Ну-ка. Мин гомерем үтәлгән. Аваз китә диләр, мин чәчләрем агара дип, аваз китә диләр. Мин гомерем үтәлеп, аваз китә диләр. Мин чәчләрем агара дип, аваз китә диләр. Артур, вообще молодец. Артур, давай болай итәбез. Давай менә хәзер Айскан апаң бар, әйбәт әтием матур гына Айскан апаң сиңа хәзер бер флешка подарить итә. Давай. Хәзер шушында гына тор, яме. И анда минем күп кенә җырлар бар. Анда еще Камышның фонограммасы бар, минусовкасы. Анда еще Юринең дә фонограммасы бар. И тагын уңга карасаң да юк, бар бит җыр. И шуның да тоже фонограммасы бар. И менә шулай тыгып куясың, әйбәт флешканы акырып җырлыйсың, рәхәт була шулай. Эй, рәхмәт, эй, рәхмәт. Рәхмәт, ярай, Артур. Нишләмә? Йөрмиш мени? Артур ялмый. Рәхмәт, җаным. Артур! Смотри, мин менә прямо күңелем сизә, и син берәр кайчан барыбер җырчы булачаксың. Зур җырчы булачаксың, и бит. И син шулай матур итеп үзеңнең төркемең белән, концертлар белән шулай килерсең дә, и бит, например, Казанда концерт куйганда, и мин шулай конфетлар күтәреп синең концертыңа килермен. Яме, сөйләштек? Тагын син мин сәхнәгә чыккач та мине танырсың, яме? Яме? Абау, син һаман йөрисеңмени әле диерсең, яме? Хорошо? И аннан менә шушылай гөрелдәтеп, Аймана апаска да концерт белән кайтырсың да, и менә шо, прямо шаулатырып сиңа кул чабулар, менә шулай бүгенге көнне, кара. Молодец! Люблю, не могу я. Хөрмәтле тамашачылар, исәнмесез. Мин Буа шәһәреннән килдем. Мин бүген безнең Буада ремонт бара бит инде, сез аны беләсез, шуңа күрә килә алмыйсыз. Буалар 70% монда сез торып басыгыз әле. Әйме? Торып басыгыз әле, буалар! Гөлзада, Резидә! Буа театры торып басыгыз! Әнә, барыгыз да монда. Илсия, менә безнең Буада бу минус түгел, бу йөрәк дулкынлануы. Безнең Әлфия сата, Буа РДКсында Әлфия чәчәк сата. Чабып чыктым, чәчәк юк. Җиде тулырга 5 минут, Диаз еле кертте безне. Еле кертте, билетыбыз кулыбызда еле килеп җиттек. Илсия, менә мин хәзер йөрәк серемне әйтәм сезгә. Туктатып торыйм әле берничә генә, әйме? 5 январь көнне минем туган көнемне Миләүшә Мансуровна монда иде. Минем туган көнемә килә алмады. Ул тоже мин Лилия кебек аныкы. Аңладыгыз, мин аныкы. Әмма дә ләкин Миллия кебек, Аллага шөкер, менә шушылай чәчәк атып, менә шушылай иттереп бүген яшәп ятабыз, Аллага шөкер. Мин 12 ел Буа театрында эшләдем, актриса булып. Һәм инде бүгенге көндә мин Аллага мең-мең шөкер, шушы туганнарыма, дусларыма, Ходай Тәгаләгә иң беренчедән һәм Миләүшәгә. Безне ул яшәтә. Без яшибез. Яшибез, олы Кыйсә! Кеше каберенә кеше керми. Шулай бит? Менә шушы залда әле менә сөйләшеп утырабыз хәзер. Барыбызы да елый. Нәрсә җитми безгә, күңел? Әйтегез әле, нәрсә җитми соң? Ашарыбызга ризыгыбыз бар, кияребезгә киемебез бар. Ачып керергә ишегебез бар, ятып йокларга караватыбыз бар, күкрәгебезгә куеп кисәргә олы ипиебез бар, табынырга Ходай Тәгаләбез бар. Нәрсә җитми соң безгә, әйтегез әле? Туган туганны белми. Күрше күршегә керми. Нәрсә җитми соң безгә? Әйтегез әле, беребезгә дә Лилия белән минем ачып кергән ишекләрне беребезгә дә Ходай Тәгалә язмасын. Без хали түгел. Безгә нәрсә язган, без шуны эшлибез. Әмма дә ләкин һәрберебез аякны дык иттереп баскан саен, Бет! Шартла! Менә синнән без яхшырак яшибез, дип әйткәнгә, шулай бит яшибез, әйтегез әле, һәрберебез. Ник соң без үз балаларыбыздан да өстенрәк булып, күршеләребездән Дога кылганда, әби-бабай дога кылганда, уң як күршеңә, сул як күршеңә дога кыл дигәндә дә, без алардан узып, Әй, без алардан узып яшибез, дибез. Ник соң менә шушында утырган 400 халык кайтып көзгегә карый әле? Безгә нәрсә җитми? Әйтегез әле! Безгә нәрсә җитми? Эх, хөрмәтле тамашачылар, безгә тынычлык җитми. Безгә күңел тынычлыгы җитми. Безгә саулык җитмиме? Әйтегез әле, Ходай Тәгаләнең бирмешенә шөкер ана кылу җитми. Менә шул җитми безгә. Эх, арттан килеп бер кемне төрткәндә, яткарны җитә бит. Җитә. Теге ишекләрне ачып кергәндә җитә. Мин сезгә Буа шәһәренең иң күренекле язучысы Фирдәвес Зыятдинованың бер шигырен әйтәсем килә. Ул безнең стимул булды, ул безгә яшәргә дәрт бирде, бирде. Бәхет телим сезгә, шатлык телим, Телим сезгә изге теләкләр. Яшьлек дәрте белән һаман шулай Янып торсын безнең йөрәкләр. Адашмыйк без бураннарда, Ялгыз калып тормыш юлында. Ышанычлы, таянырлык, ихлас, тугры кешеләр кирәк. Авырлыклар килгән чагында, тормыш китәрен үтәр өчен кирәк һәрчак саулык, исәнлек. Шул исәнлек булсын иде безнең гомер буйларына җитәрлек. Илсөя, бәгырем, менә син эталон женственности. Эталон женственности. Без, юк, син дип әйтим әле, без, мин синнән беразрак кенә олырак, безнең юлны үтәсең. Әмма дә ләкин Көчлерәк бул. Көчле бул. Көчле бул. Теге бу-бу-бу-бу иттерә торган бездә дә бар иде штук. Ой, аны күреп сөенәбез. Мин малаема да әйтәм, аны әйтәм, синең икенче туганың. Илсөя бәгырем. Хөрмәтле группалар, группаларыбыз. Мин сезне, без сезне шушы матур яңа еллар белән, шушы матур концертларыбыз белән тәбрик итәбез. Гафу итегез. Ничек бар, шуны таптык. Акыртып талап таптык. Но моны инде, конечно, нигә алырлар, э, по скриптумга алырлар инде аны, әйме? Илсөя бәгырем. Самое главное, саулык, сәламәтлек, тынычлык. Шушы синең кечкенә генә гаиләңә иминлек, ә балаңның рәхәтен күреп, килен шатлыкларын тоеп, оныклар сөяргә язсын, бәгырем. Миндә коронавирус юк, шатлыйм әле. Отрицательный. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Ике кирәк. Икәү кирәк безгә. Юк, безнең алабыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Ничә? Аннары бит. Сәламәт. Коронавирус юк.